Алар өчен телең дә юк синең, илең дә юк. Сүндер төшләреңне. Яшьлек хыялыдай бер катлырак булганга ул бик тиз ышандымы? Безнең ирек эшсезгарак төшеп, югалтты үз кадерен, затын. Алар өчен без ылтырак кына дәверләрдә солтан булган халкым. Кемнең тәхетенә әверелер яңа җан йөгерткән кирмәннәрем. Әйтерсең, мин кендек каным тамып дөньясына хәтта килмәгәнмен. Бик борынгы кояш асларында күпне күргән һәм бик күпне белгән. Мин әйтерсең бетмәгәнмен янып. Әйтерсең баш калкытмаган көлдән. Оныт диләр, кайсы кышлауда син чыккан идең соңгы кабат кышлап, тик онытма кемгә тез чүктең һәм ант китердең. Кемнән алдың бөят? Әйтерсең без булмаганда җирдә. Әйтерсең без тамактагы сөяк, яшем белән юып үбәм синең ташларыңны хәрабәгә калган. Дөньялыкның кай читенә барма, сөйләшәләр минем телдә һаман. Кайсы гына туфрак сугарылсын, кубарылсын минем тарих халка, тәңкәләре әнә сөңгеләре, каберлекләр еламсырап ята. Әнә бик борынгы тынлыгыннан күләгәләр күтәрелә иңрәп. Мин аларны, алар мине таный һәрберсенә. Ушыш дога кирәк. Сөт тәмендә, сөю тәмендә мин үз илемдә, үз телемдә белдем. Оныт диләр, тик йөземә бәрә бик борынгы ирек сөйгән җилем. Оныт диләр, кайсы җәйләүдә син чыккан идең соңгы кабат җәйләп. Ул җәйләүдә атлар үрсәләнә, күз алартып, авызлыгын чәйнәп. Кендек каным тамган тамырларны кубарам да бер йодрыкка төйнәп карап торам. Ватанымны минем йота бара дәвасы юк үләт. Битарафлык, ул эшсезга төшә, кемнәргәдер, ә кемгә бик кыйммәт.